Хәзер менә трамвайга кергән шикелле, менә трамвайда монда креслолардан башка бер нәрсә юк. Анда керәсең, бөтен җирдә механизм, кая караган механизм. Моны белергә кирәк. Гади трамвай әйтерсең лә су асты көймәсе судны бортында хәрби флоты ветераннары. Хәмит Садыков бар гомерен диңгез белән бәйли, су асты көймәсендә ил чиген саклый. Су астында йөрүчеләрне шушы бәйрәм белән котлыйм. Бик дус булып яшәгез, озак яшәгез, бәхетле булыгыз. Менә мин хезмәт иткән бу К641 модель проект дип атала инде ул. Бу дизельный, электромоторный подводный лодкалар. Әлеге су асты көймәсе турында Рафаил Хабибуллин сәгатьләр буе сөйли ала. 69 елда ул шунда хезмәт иткән. Трамвай депосы җитәкчесенең яраткан шөгыле хәзердә көймәләр белән бәйле шин субмариннарның макетларын җыя. Киләчәктә музейда оештыру турында хыяллана. Жирак юлларга чыгып, диңгезләрдә бик күп вакытлар үткәреп, шунда яхшы специалист алып кайттым. Елда шәһәр электротранспорты директоры диңгез флоты хезмәткәрләрен үзенә кунакка чакыра. Бүген ветераннар мактау грамоталары һәм дипломнар белән бүләкләнә. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаил Рәхипов, НТР яңалыклары.